yaratam. Hem irtege bir sıkıntı jay günü başlana. İngeyBet, ing matur sezon velosiped jürürge işin. Hem de bunda şunday köp kişi bugün kurdum. Min de şulay etip padnaşasım kildi. Әміре Қазанда велосипедта йөрергә уңайлылыклар бар дип саныйсыңмы? Уңайлылыкта бар. Минем için иң яраткан җире торган җирем ул Казан мәркәзендә. Матур шәһәр. Комачаулыклар тудырылмыймы? Комачаулыклар булгалый, төрле водительләр тарафыннан. Мин дә шуның белән каршылаштым. Моның өчен шлем алдым һәм бөтен экипировканы алдым. Хәзер булай тагы да әйбәтрәк. Махсус юллар булуын теләр идеме Казан урамнарында? Әлбәттә. Әгәр дә бер велосипедистлар өчен бер махсус юл булса иде, иң шәп Казаныбыз булыр иде. Тагы да кеше күбрәк бәлки машиналарны өйдә калдырып, велосипедларга утырып эшләргә дә барганнар булыр иде. Чит илләрдә кебекме? Әйе, нәкъ Европада кебек булыр иде. Будьте здоровы, берегите себя и своих близких. Ура, велоночи! Спасибо. Колонна начинает движение. Поехали!